Ты встал, мә, тұр, давай, қара, мә, Сингапур дейсің ба сен? Мен Сингапур деп ешіткен едім. Роберт. Құрмет білем, неттерге тіп Сингапур. Күліп, шояртып, ерігелі, жозға таба, кішілерінің башлары кетеділер, емес. Қотын қыз бар бетін, бұлдыра алмай бетін, қой бір шап, қой бір әйбірлерді. Олай деп ойламасың? О, әйбір қызса. Ұшып қарағаным жоқ, білесің. Әйде сұғыша, Жамағат, ассаламу алейкумдар. Біз тизгенеген айсаныршықта. Бүгін біздің эспрессо хабарлары, тиз. Бұл кішінің азу яру дәрежесі шул қадар артты ки, ейме? Хатта ашам ішіп отыра башлады бұл эфирда. Аздың дейсің ба? Аздың дейсің ба? Yok, bu... Tamam. Ne? Selametle, sizin selametle. UFC, demek bizden soğuşçımız, Dağıstan soğuşçısı İslam Makhachev. UFC'nin en yaxşı soğuşçısı ağırlığına qaramışay mı? Alexander Volkanovski bilen qo'shan shenba tugul, yakshanba, kecha ertan men maxsus onun için turib, saat 6'da ertangi 6'da turib shuni qo'radim. Hali men gina tugul. Hali do'stlar butunisi tepstal, mə, tur, davay, qara, men turdim endi ko'pdan, shuni butunimiz qoray, fikrlar bilan bo'lisha, terli adiyal astında, vallahi deb aytaman. Başqa vaqtda ertangi 6'da turaylı deb so'rasang, menga turmayman, men tura olmayman deydi. Yo'q, alay tugul. Yo'q, bunda biz netigan, o'zimizga komanda qo'ydik. Saat 6'da bir nigada qaramizdan turamiz da, qo'yamiz da, qaraymiz da, yuqoriga chiqamiz. Natijasi shuni keyingi so'g'ish bo'ldi endi. Mana fikrlar shuvala boshladi. Anda bilasing, ul tegiz darajada bor deymi, uni so'g'ish. Mana biznikida berdi, tigisida berdi. Lekin mana nechikdir men Alexander Volkanovskiga mana beram deganda biznikini berdilar da qo'ydilar. Anlaysizmi? Әлбәттә ул өстәвенә безнеке җиңде, ислам җиңде. Өстәвенә беләсең кая сугышлар? Австралиядә. Волкановскийның туган җирендә. Беләсеңме? Алла. Менә шуңа күрә өчен бигрәк булган. Шуңа күрә исламга монда бераз гына кыенрак булды. Һәм инде мин нәрсә дип әйтәсез? Мин исламны яратам. Күрәсеңме? Ике мәгънәдә яңгырый. Исламны яратам. Чөнки мин исламов. Менә шундый дәвам иттереп, шуны әйтәсе килә, хәтерлисезме, әле 2015 елда гына безнең Казанда су спорты төрләре буенча дөнья чемпионаты узган иде. Ой, Алла, шул кадәр шәп ярышлар иде ул елларны, әйме? Менә шундый ук ярышлар безнең 2025 елда да узарга тиеш иде Казаныбызда, ләкин аны Сингапурга күчерделәр. Менә шундый хәлләр. Сингапур түгел, Сингапур. Турнирда 200-дән артык илдән 2000 артык спортчы катнашырга тиеш булган. Сингапур дисеңме син? Мен Сингапур дип ишеткән идем. Роберт. Хөрмәт белән нетергә тип Сингапур. Гафу. Менә шундыйрак яңалыклар бар. Кызганычлы бит. Безнең Казаныбыз кабат шундый дөнья күләм дәрәҗәдәге ярышны кабул итәчәге ничектер инде бер горурлану хиссе истәп тора иде дә. Әлбәттә шулай. Һәм менә бу бит инде икенче шундый чара, күчерелгән чара име. Беренчесе аның суперкубок булды име. Афинага күчерделәр дип әйткәнек без хәзер, монысында Сингапурга күчерделәр име. Ничек кенә тиз генә алыша да куяймы диләр. Безнең ярыш урыннары име. Бу Робертка гер шаярырга гына булсын, көлөргә генә булсын. Юк, нишләп безнең менә әгәр дә инде бу ничек дип әйтеп, вазгыятка гомумән әйме куссалсак, менә хәзер дөньядагы име. Мондый теге басым әймендер. Шушы басымлы дөньяда бераз гына елмаеп, көлеп, шаяртып йөригәле. Язга таба кешеләрнең башлары китәдиләр, әйме. Юк, бу чынлап та моңа кадәр да башлары китеп интеккән кешеләрнеке. Тагы бер китә башлый. Юк, ишеткәнең бар име? Абастерин дип атала инде, язга таба име. Димәк, шундыйларның берсе, әгәр дә инде безнең Татарстаныбызның көньяк-көнчыгышына игътибар итсәк, төгәлрәк булсак, Ознакайга, ялгышмасам, Ознакайда бер хатын кыз банкоматка килеп, банкка килеп, банкоматларны яндырып китә. Бензин сибеп, аның бөтенесе дә күрсәтелгән, видеосы бар. Бензин сибеп, ортагы якларын, алдагы якларын, аны туттылар, әйме, соңына туттылар. Аны гамәле ничек аңлата ул? Әлегә аңлатмады гамәлен, ләкин аны туттылар, тоткарлаганнар дип ишеттем. Әлегә ниләр булмады, нәрсә аңлатмасы булмады. Ләкин бу бик куркыныч әйбер. Мин
Qarab отырып әйтеп, йокысыннан да яндырам икән, бәлкем теге килеп чыкмас. Хатын-кыз бар бит, булдыра алмый бит, кой бер шат, кой бер әйберләрде. Алай дип уйламасың. О, әйбер кызса. Юк, мин тиз генә аңлатам. Кызып китсәм. Бер әйберне аңлатам тиз генә. Хатын-кыз шулай менә, ул үтерәм дип сугыша. Юк, шуннан да. Кылын сыман менә. Ат ни бар бит, үтерәм дип тибә. Ат ул, булай теге, отстань дип тибә, яме. Кылын үтерәм дип тибә. Хатын-кыз да үтерәм дип сугыша. Менә алар гамәлләре шундый рәк, нияте шундый. Әйдә сугыша, чат-чат кайда да. Аның гамәлен ничек аңлатып була, аның ниятен ничек аңлатып була, шаккатасың. Ул бит әле яшь хатын-кыз түгел, күренеп тора бит инде бер 45-50 яшьләрдә. 45 түгел, 50 яшьләрдә. Роберт, тукта инде, бу хатын-кыз аңлатсын, инде нәрсәгә шулай эшләгәнен соңыннан фикерләшербез бу турыда. Бәлкем, беләсең, юк, без бит инде үз фикеребезне белдерергә тиешбез без. Шулай бит, әйтергә тиешбез бит инде. Бәлки ул банкоматының картасын йотып калдыргандыр. Мисал өчен. Ул шуңа ачу иттереп банкоматны ягырга булгандыр. Бәлкем теге биреп бетермәгән акчасы. Алар барыбер тимердән ишаны якканга карап инде. Ул бит барыбер инде яна инде, ни дисәң дә. Әгәр дә бер яндырсалар. Ярар. Безнең 2023 елда Татарстанда 3 пляж ачылачак. Пляж инде ул рәхәтләнеп кешеләрнең ял итү урыны дип атала бит. Нәрсәгә пляжка пляж? Юк, чынлап, аның димәк безнең Әлмәттә, икенчесе Балык бистәсендә һәм Менделеевскида. Юганы Казанда ачсалар, мин инде әйтер, "О, шәп, Казаныбызда". Юк, тукта әле, алай ярамый инде, Роберт. Татарстан бит Казан белән генә чикләнмәй, аның бит инде. Алай ярамый инде, Роберт, ярый. Оказывается, ярый. Тукта әле, Роберт, синергә кирәк безнең башка төбәкләрдә яшәүче. Теге ватандашларыбыз дип әйтгәндә, өчен менә шундый яңалыклар бар. Мин беләсеңме, менә мондый яңалыклар укыганда барыбер Аллаһка шөкер тормыш дәвам итә, халык яхшылыкка ышана, киләчәктә бар да әйбәт булыр, начарлыклар онытылыр дигән өмет белән яши кеше, Мин инде моны соңгы вакытта безнең Төркиядә булган гаҗәп коттышкыч фаҗига белән бәйләп аңлатасым килә иде. Менә шундый фаҗига барында ниндидер менә яңа әйберләр кертү, төзелеш турында сөйләү, теге бәлки бераз сәеррәктер дә, Ләкин менә бу кайдадыр тормышның бетүе, кайдадыр тормышның дәвам итүе, менә шундый парадоксаль күренеш, безнең тормышта. Шулай да безнең Төркия менә бу авырлыкларны җиңеп, алга таба да үз үсешен дәвам иттерер дигән өметтә каласы килә. Әлбәттә. Бу бик куркыныч ни булды. Беләсеңме, Роберт, менә бу Аллаһ Тәгаләнең теге күз ачып йомганчы шәһәрләрне юк итә алуына тагы бер менә шундый дәлил. Бер нинди корал да кирәкми, бер нинди анда кеше үз куллары белән ясаган теге атом төш кораллары да шаккатмалы әйбер. Менә күз ачып йомганчы зур бер шәһәр хәрабәләргә калып, зур бер зиратка әверелә, шулай бит инде. Син күрдеңме, шундый бик бигрәк парадоксаль күренеш дип әйтик инде, без аны хәрабәләр җимерелгән шәһәр, һәм менә шул шәһәр уртасында инженерларның, шул төзүчеләрнең бинасы тора. Бер дә җимерелмәгән килеш, ватылмаган килеш. Бу турыда бит инде Төркиядә дә күп бәхәс кузгатылды. Төрекләр арасында да менә шундый сүзләр йөри икән. Имеш торганда законга каршы килә торган төзелешләр алып барылган һәм нәкъ менә шул йортлар җимерелгән дә. Коррупция да диләр инде аны. Белмим без инде, без башка илдәге хәлләр өчен теге җавап бирә алмыйбыз, Ләкин менә күз ачып йомганчы зур шәһәрнең ниндидер бер менә зур зиратка әверелү, ул котышкыч хәл. Куркыныч. Һәм беләсеңме, менә ул хәрабәләр астыннан 5-6 көн буе сусыз, ризыксыз яткан кичкенә генә сабый балаларның исән коткарылулары. Бу бит шаккатмалы хәл. Бусы да Аллаһ Тәгаләнең кодрәте тагын бер зур дәлил, шулай бит? Әлбәттә. Һәм дуслар, шуны әйтәсе килә, безнең Казандагы Төркиянең генераль консуллыгында менә шушы җир тетрәүдә зыян күрүчеләр өчен ярдәм җыю бара. Шуңа күрә теләгәннәр һәрберегез дә анда килеп ярдәм итә ала, анда миңа калса акчалата да, әйберләтә дә ярдәм итеп була. Иң мөһиме, сезнең ул китергән әйберләрегез инде яхшы сыйфатлы булырга тиеш, Кайчандыр киелеп, анда теге хан замангы
Şeri bitken kiyimler kabul etmeyecekler. Gerekmez. Nerse güzel. Nerse güzel. Sabırlaşırga da Yoktu kileşekке ümitlenip yaşayık dostlar. Sizge selametlik dilep qalabız, isenlik, sağlık dileybiz. Hem indi qabat sizning bilan uchrashuvlarga qadar sog' bullaşabız dostlar. Da isterlik men degan aygir ko'rmayman. Şoňa göre güzelsin. Tamamla men kahvam yanına. Assalamu alaykum jama'a. Sog' bo'linglar dostlar.